Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инсанларны, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешеләрне шулай итеп яраткан, без киләчәкне белмибез һәм киләчәк турында гел кызганып яшибез. Нәрсә булыр микән киләчәктә? Өйләнмәгән булсак, кем минем хатыным булыр микән? Кияүгә чыкмаган кыз булса, кем минем ирем булыр микән? Ничә балам булыр микән? Нинди йортта яшәрмен? Нинди машинада йөрермен? Бай булырмын микән, фикер, фәкыйрь булырмын микән дип гел фикер йөретәбез һәм уйлашабыз. Һәм кайбер вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә сынау йөзеннән кыенлык, хәсрәт, кайгы, бәла, каза җибәрә. Һәм шул вакытта иманнан һәм ислам диненнән ерак булган кешеләр куллары белән башка тотынып, Нәрсә булды, ничек моның белән яшәргә, ничек бу хәлдән чыгырга дип кайгыга баталар һәм инде күбесе инде менә бу дип әйтик инде кыенлык кыен фикер йөретеп инде кыен кыен зур үзләренә чирләр җыя башлыйлар һәм инде хәтта кул салырга да мөмкинләр. Безгә, мөэмин мөселман кардәшләребезгә, инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тәкъдир, ягъни язмыш дигән әйберне аңлатып калдырган. Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам безгә әйткән хәдисләрендә, күк белән инде җир барлыкка килгәнчә кадәр 70 мең ел алдан безгә бөтенебезнең тәкъдирләре язылган. Шуңа күрә күп очракта мөселман кардәшләр үзләренең киләчәге турында кайгырсалар да, бик нык кайгырмыйлар, чөнки беләләр, Аллаһ Тәгалә ул безнең язмышларны бирүче һәм тәкъдирләрне язучы. Шул юнәлештән безгә кайгы-хәсрәт килә икән, без аңа әлхәмдүлилләһ дибез дә, сабыр итәбез дә, Аллаһ Тәгалә моның өчен безгә савабын яза. Әгәр дә ки ниндидер бәхет-шатлык килә икән, без яңадан Әлхәмдүлилләһ дибез дә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребезне белдерәбез дә һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу эштә дә безгә бәрәкәтен һәм хәерле нәтиҗәсен бирә. Киләчәк эшләребезне башкарыр алдыннан да без Аллаһ Тәгаләгә сыгынып һәм Аллаһ Тәгаләгә ышанып һәр эшне башлап җибәрергә тиешбез. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Табыш сүрәсенең икенче аятында, Әнфәл сүрәсенең икенче аятында мөселманнар сыйфатлары турында болай дип әйткән. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Иннәмәл муъминуна алләзина иза зукираллаһу ваҗилат кулубухум ва иза тулият алейһимул аятуху задатхумул имана ва аля раббихим ятаваккалун. Хакыйкый мөэминнәргә вәгазь сөйләгәндә, Коръән аятьләрен ишеткәндә аларның иманнары ныгый, тәкъвалык арта һәм алар Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл итәләр. Ягъни, менә бу сыйфат, ахыргы сыйфат, ул да булса, һәр заман Һәр вакытта, һәр эштә без инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл белән яшәргә тиешбез. Һәм инде бу чын мөселманнарның сыйфаты, ул да булса инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итәләр, дип әйтте Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Әнфәл сүрәсенең икенче аятында. Һәм инде без бу эшләребезне, бу дип әйтим инде тәвәккәл эшләрне бик яхшы итеп аңлыйбыз. Тәвәккәл ул Аллаһ Тәгаләгә генә таяну, аңа үзебезнең тормышларыбызны, Үзебезнең малларыбызны, үзебезнең балаларыбызны тапшыру. Аллаһ Тәгалә нәрсә теләсә, шул була. Аллаһ Тәгалә нәрсә теләмәсә, шул булмый. Һәм без үзебезнең эшләребездә эшләгән вакытта Аллаһ Тәгаләгә бирелеп һәм аңа ышанып, тәвәккәл, тәвәккәлләп яшибез. Һәм инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләдән тыш инде безнең бу гади эштә, гади тормышыбызда безгә ярдәм итә торган эшләребез дә бар. Мәсәлән, инде, әлхәмдүлилләһ, бөтенебез беләбез, Ярдәм мәчетендә күрмәүчеләр төрле төбәкләрдән киләләр һәм инде алар нәрсәгә таяна бириләр, җәмәгать? Ул да булса, ак төсле бер таяклары бар һәм ул таяк аларга ярдәм итә. Ул таякка алар шулай ук инде ниндидер гади булган булса да тәвәккәл кылалар. Аларга ул нәрсә? Кул күбек. Аларга ул күз күбек. Алар менә бу таяк белән таянып, инде үзләренә юл табалар, үзләренең теләгән эшләрен инде башкарырга тырышалар. Хатын-кыз кияүгә чыга икән, ул үзенең иренә тапшыра үзен. Шулай бит? Шулай ук инде кемдер машинага утырып чыга икән, ул барыбер инде машинаның, дип әйтик инде, ниенә үзенең исәнлеген, үзенең сәламәтлеген тапшыра. Ләкин инде онытмаска кирәк, һәрбер әйбер, кулда тоткан таяк булсынмы ул, киеп йөргән күзлек булсынмы ул, хәтта инде хатынларыбыз булсынмы ул, балаларыбыз булсынмы ул, бабайларыбыз, инде әбиләребез булсынмы ул, һәрбер әйбер ул вакытлыча һәм килер шундый мизгел, кайчан таяк чирер, күзлек ватылыр, безнең инде тәвәккәл кылган, безнең инде арабызда булган туганнарыбыз, әтиләребез, әниләребез яки ирләребез вафат булып бу дөньядан китерләр. Ләкин Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә ул мәңгелек һәм ул беркайчан да үлмәс, һәм аның турында Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Фуркан сүрәсенең 58 нче аятында болай дип әйтә, Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Вә тәвәккәл аләл хәййилләзи лә ямут, һич үлмәгән, мәңге тере булган Аллаһка гына тәвәккәл ит, дип әйтә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә. Ягъни, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә без хакыйкый тәвәккәл итергә тиешбез, ә калган әйберләр алар безгә ярдәм итә торган, бу дөньяда безнең инде тормышларыбызны җиңелләйтә торган гына әйберләр. Һәм инде шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Әл-Гыймран сүрәсенең 159 нчы аятында болай дип әйтә: Фәизә азамта фәтәвәккәл галәллаһ, инналлаһа юһиббул мутәвәккилин. Бер эшне эшләргә ниятләсәң, фикерләсәң, соңыннан Аллаһка тәвәккәл ит, дөреслектә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тәвәккәлле кешеләрне сөядер, дип әйтә. Һәрбер эшне эшләргә телибез икән, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл булырга тиеш. Һәм инде без Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә үзебезнең тормышларыбызны һәм инде үзебезнең балаларыбызны, гаиләләребезне тапшырырга тиешбез. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Талак сүрәсенең 3 аятында әйтә: "Ва ман ятаваккалу алаллаһ фахуа хасбух". Кем дә кем бер эшең багышланганда Аллаһга тәвәккәл иткән иткән икән, инша Алла ул эшне нәтиҗәсен хәерле булыр. Дөреслектә, Аллаһ Тәгаләгә генә без тәвәккәлләсәк, безнең эшләребез, әлбәттә, уң һәм хәерле булыр. Һәм инде күз алдыбызда безнең пигамбәрләр кыйссалары искә килә. Булсынмы ул Ибраһим алейһиссәләтү вәссәламның инде кыйссасы, Ибраһим алейһиссәламне юкка чыгарыр өчен бер зур тау кебек ут яндыралар һәм ул утка аны инде атыр өчен шундый ут нык була, шундый утның кызулыгы көчле була, хәтта кешеләр аның янына килә дә алмыйлар. Һәм инде аны бер катапультага утыртып, Аны инде шул утка атырга әзерләнеп торалар, һәм инде шул вакытта, инде Ибраһим аләйһиссәламне аткан вакытта аның янына Җәбраил аләйһиссәлам килә дә әйтә, Ярдәм итимме, таян әле син миңа, дип Җәбраил инде моңа шундый тәкъдим белән чыга. Ибраһим аләйһиссәлам аңа шундый сорау бирә, Син үзең килдеңме, әллә сине Аллаһ җибәрдеме? Үзем килдем, ди фәрештә. Үзең килгән булсаң, кит миңардан, дип әйтә Ибраһим, мин Аллаһы Тәгаләгә тапшырдым инде, бөтен ут та, ут хөкеме дә Аның кулында, дип әйтә Ибраһим. Һәм инде, әлбәттә, без беләбез, Ибраһим аләйһиссәләтү вәссәлам ул үткә килеп төшә, һәм аңа ул суык итеп күренә, бер бакчага төшкән кебек кенә хистә ул үзен инде хис итә, һәм моның турында инде пәйгамбәрләр Әл-Әнбия сүрәсенең 60 Тугызынчы аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә болай дип әйткән, Кульна я нару куни барда ва саламан аля Ибраһим. Ибраһимны утка ыргыттылар, Ибраһим дөнья утыннан куркмады, күңеле тыныч булды, Эй ут, Ибраһимгә салкын бул, дә зарар тидермә, дип әйттек, дип әйтә. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Бу бәндәдә, бу пигамбәрдә, Ибраһим аләйһиссәламдә чын тәвәккәлне күргән һәм инде хәтта менә бу яндыра торган, бөтен әйберне, бер алдында бер нәрсә дә калдырмый торган, яндыра торган утны да аның инде табигатен үзгәрткән һәм Ибраһим аләйһиссәлам өчен аны суык иткән. Бу, әлбәттә инде, тәвәккәл, инде чын тәвәккәл кылган кешеләргә бирелгән хас могҗиза. Һәм инде шулай ук пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам да бер сәфәрдә арыган һәм инде бер агачның төбендә, төбе янында яткан һәм инде аның э, дип әйтик инде ниендә агачка таянып калдырган бер үзенең инде кылычын. Һәм пәйгамбәребез йокларга яткә, яткач бу кылычны алып аның янында бер динсез кеше килгән дә баскан һәм инде э, пәйгамбәребезне бу кылыч белән төртеп уята. Я Мөхәммәд, сине минем кулымнан кем коткарыр, дип әйтте. Күзебезгә калды, китерик әле, менә без инде көн саен өйләребезгә кич көнне кайтабыз, шулай бит? Бер подъездга кергән вакытта безнең яныбызга бер бәләкәй генә пычак белән генә дә берәр шантрапа малай килеп басса, менә бу пычак белән, шулай бит? Келтерәп бетәбез, саргаеп бетәбез, шулай бит? Миңа үлем килдеме әллә? Мин хәзер нишләрмен? Балаларым кем белән калдырырмын? Тегересе, бусы, бөтен кесәдә булган әйберләрне биреп чыгарга риза, миңа бу кеше зарар гына тидермәсен дип. Шундый хисләр безнең әлеге кешедә. Ә пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам һич тетрәнмичә, хәтта аның йөзендә, дип әйтик инде, йөзендәге булган чырае да үзгәрмичә, өч тапкыр, өч мәртәбә Аллаһ, Аллаһ, Аллаһ дип әйткәч, бу кешенең, бу динсез кешенең кулыннан кылычы төшеп китә. Һәм хәтта ул егыла да дип әйтә кайбер риваятларда. Һәм пәйгамбәребез галәйһиссәлам ерде, җирдән торып, басып ике аякка бу кылычны ала да, һәм менә бу инде кылыч белән, Эй, динсез, ә сине миннән, минем кулымнан хәзерге мизгелдә кем коткарыр микән дип, пәйгамбәребез сорау бирә бу кешегә. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә үзгәртә, бик тиз үзгәртә. Бүген синең өстеңдә кылыч белән торалар ие, иртәгә син кылыч белән ул кеше өстендә торасың. Бу кем кулында? Әлбәттә, Аллаһ Аллаһ Тәгалә кулында. Һәм без беркайчан да Аллаһ Тәгаләгә өмет өзмичә, аңа тәвәккәл белән яшәргә тиешбез. Һәм бу динсез кешегә пәйгамбәребез нәрсә ди? Ислам динне кабул ит, дип әйтә. Бу кеше әйтә, юк, мин динне кабул итмим, ләкин вәгъдә итәм сиңа, беркайчан да каршы чыкмаска һәм инде сиңа дошманлык төземәскә, дип әйтә бу кеше. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам безне тәвәккәлгә өйрәткән, ләкин инде безнең татарларда бар бит инде шундый сүз, алма пеш, пеш, авызыма теш, теш дип утырырга да кушмаган. Чөнки безнең инде тәвәккәл генә булырга тиеш түгел, инде әлбәттә хәрәкәт тә булырга тиеш. Кайбер кешеләр инде яшьләр арасында, мөселман арасында шундый ни таралган, өч баласы бар, хатыны бар, өйдә утыра, син нишләп эшләмисең дип сорасаң, мин Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләндем дип утыралар. Яшьләребез Гыйлем ияләре, намаз укучылар, ураза тотучылар, хатыннары алама киемдә йөриләр, балаларына ашарга бер нәрсә дә юк. Чыгып, ниндидер гади булган эшкә урнашырга теләми, диванда көне-төне телевизор карап утыра, мин тәвәккәл обеспечениесында дип әйтә. Бу дөрес микән, җәмәгать? Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам янына бер кеше керә. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалам бу кешене күрде дә сорый: "Син дияне нишләп бәйләмәдең?" ди. Дия белән килгән мәчет янына, диядән атланып төшкән һәм диясен бәйләмичә кереп бара. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам нәрсә дип әйткән? Син дияне нишләп бәйләмәдең? Мин инде үземнең дияне Аллаһ Тәгаләгә тапшырдым, ди. Пәйгамбәребез аңа нәрсә дип әйткән? Дияне беренчедән бәйлә, аннан тәвәккәл кыл дип әйткән. Һәм шулай ук пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам инде Ухуд сугышына барган вакытта да, беләбез, Ухуд, Ухуд сугышы бик каты сугыш булды. Киенгән вакытында, ошбу сугышка җыелган вакытта өстенә ике көбә, ике кольчуга киеп, киеп чыккан. Берне генә дә түгел, ике кольчуга киеп чыккан. Моны нәрсә турында күрсәтә? Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә пәйгамбәребез ышаган, ышанганмы? Ышанган. Тәкъдирне белгәнме? Белгән. Тәвәккәлле булганмы? Әлбәттә, тәвәккәлле булган. Ләкин аңа карамастан, ике көбә киеп, менә бу сугышка чыккан. Шулай ук һиҗрәт вакытыбызда да Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытында күпме, э, дип әйтик инде, сәбәпләр, күпме әсбаблар кылган ул. Урын тапкан кая качып торырга. Инде алдан сөйләшеп куйган менә бу юл күрсәтүче кеше белән. Һәм хәтта инде Абу Бакрның кызы да аларга ризык китерү турында алдан сөйләшеп куелган. Һәм инде алар качкан эзләрен югалтыр өчен ул җирдә инде менә бу инде Асма дигән кыз, Абу Бакрның кызы ниләрне сарыкларны көткән. Шул җирдә инде эзләре югалсын өчен дип. Моны кем эшләгән? Моны пәйгамбәребез алейхиссәлам эшләгән. Иң изге кеше, ахыргы пәйгамбәр Һәм безгә үрнәк булган кеше, ягъни тәвәккәл генә ул буш булырга тиеш түгел. Без беренчедән гамәл, әсбаб кылабыз, диябезне бәйлибез дә, аннары инде Аллага тапшырып тәвәккәл кылабыз. Һәрбер эшебездә, һәрбер. Кылган гамәллебездә без инде бисмилләһ дип башларга тиешбез һәм инде эшләребездә юлыбызга чыкканда бисмилләһи тәвәккәлту алаллаһ вә лә хәүлә вә лә куввәтә илля билләһ дип йөрергә Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен.